Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Николаевка районы Әхмәтле авылында 60 ел элек дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Аблатипов Рөстәм Рәис улына юллыйбыз. Күркәм юбилее белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Зәкия, кызлары Илгизә һәм Лилия, оныклары Ләйсән һәм Гүзәл, кайнанасы Рушания кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бабабыз Рәис, әбиебез Саниянең беренче көтеп алынган уллары булып, әткәебез 60 ел элек дөньяга аваз салган. Гади авыл баласы буларак башлык мәктәпне тәмамлый, аннары армия сафларында хәрби бурычын үтәп кайта. Алга колхозында механизатор булып хезмәт юлында башлап җибәрә. 1984 елны әниебезне очратып матур гаилә коралар. Татулыкта, мәхәббәттә ике кызларын безне тәрбияләп үстерәләр. Бүген безнең яраткан әтиебез, иң кадерле бабабыз һәм газиз тормыш иптәшем матур туган көнен каршылый. Салкын кыш аенда тулса да аның күңелендә җылы җәй урнашкан. Ул ике кыз әтисе буларак гомере буе балаларына карата таләпчән булса да артык кырыс була алмады. Тормыш иптәше дә анардан иң әйбәте. Чөнки ул мине үч эчендә генә йөртте дисәм дә дөрес булыр. Бүген гүзәл бәйрәмендә якын кешебезгә мул, тыныч тормыш өчен олы рәхмәтләр җиткерәсе килә. Ир-аттан бар гаиләнең нинди килеп яшәве тора. Ялгышалар, хатын-кыз гаилә учагын саклаучы дип. Хатын-кыз ул гаилә учагын нык, таянычлы һәм ышанычлы җилкәләр артында гына саклый ала. Чөнки бер үзе аның көче җитми. Безнең газизыбыз да гомере буе шушы җилкә булды. Балачагыбызга күп дусларыбыз көндәште. Гомумән, безнең әти дип әйтергә горурланып ашыга идек. Ә инде хәзер оныклары янына кайткач шулай ук бабай тирәли әйләнеп йөриләр. Җылы кочак барын да сыйдыра, һәммәсе белән дә уртак тел таба. Кадерле без, котлы булсын матур туган көнең. Алда да бәхеткә төренеп, саулыкта исәнлектә яшәргә насыйп кылсын сиңа. Әниебез белән мәхәббәткә күмелгән тигез гомерләр бирсен. Без сине бик яратабыз. Февраль айы бик салкын ай. Әллә ялгыш тугансың, әллә инде кояш сыман җылытырга булгансың. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Котлап теләкләр җыйдык бит, махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без йоракларда булсак та күңел синең яныңда. Раббым язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагында. Әни белән икәүләшеп яшәгез тигез генә. Кайгы хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Котлы булсын туган көнең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек учыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Йылмайсыннарчы күзләрең матур булган бәйрәмдә. Кадерле Рөстәм Рәисович, якыннарыгызның бар изге теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бүген әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Һәрчак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әткәй синең
her günün Kutlu bulsun әткәй туган günün Yollarına güller sibilsin Ömürlerin kadir hürmetlerge Bәхет şatlıklarga күмелсин Fəriştələr qonsun inlərinə Ak nurlarga yaşap kıyınıb Sin şanış direk bizge ətkəy Biz yaşayıb sinə sıyınıb Kutlu bulsun ətkəy tuğan günün Yollarına güller sibilsin Ömürlerin kadir hürmetlerge Bәхет şatlıklarga күмелсин Kutlu bulsun әткәй туган günün Yollarına güller sibilsin Ömürlerin kadir hürmetlerge Bәхет şatlıklarga күмелсин Ömürlerin kadir hürmetlerge Bәхет şatlıklarga күмелсин Bәхет şatlıklarga күмелсин